Сителдә солтан булгансы, үз илеңдә олтан бул ди халык мәкале. Әлбиттә, Башкортстанда туып үсеп, әлеге вакытта ситтә яшәүче милләттәшләребез күңелдәре менән һәр вакыт туган яктарына тартыла. Әмма безнең җәмгыятебез әлеге көндә эволюцион түгел, революцион үсеш менән бара. Замана технологиялары еллап түгел, көн һайын үзгәреп тора. Һәм без дә ошо үсештән артта калмаска тиешбез. Киресенчә, бәлки алдынгылар рәтендә булыргалыр. Буның өчен нимә кирәк? Яхшы белем, тәҗрибә, төрле илдәрдә, йерләрдә күреп, уфуктарыбызны һәм аң киемебезне киңәйтү. Ошо максаттарны юллап та яшьләребез сит өлкәләрдәге һәм илдәрдәге югары уку йортларына укырга инәләр, эшкә урынлашалар. Дөнья кимәлендә бизнес төзүләр һәм карьера баскычлары буйлап үрләйдәр. Ниндәй генә бәйеклекләргә күтәрелмәһендәр, улар республикабыз менән бәйләнеште өзләйдәр. Халкыбызның йөзе булып торалар. Был халыкара аренала безнең республикабызның имиджын күтәреп тора. Финанс яктан да, юридик яктан да улар Башкортстанга ярдәм итеп торалар. Был яһәттән сит илдә яшәүче башкортларны берләштереп торучы Башкир Глоб оешмаһын мисалга китереп китер инем. Шулай ук үземнең күп еллар Санкт-Петербургта, һуңыннан сит илдә яшәүдән сыгып та, шулай ук бөтә ер шарында яшәүче башкорт яшьләре турында бәян итүче Башкорт 2.0 китабым һәм проектым мисалында ла әйтә алам. Мостай Кәрим үзенең күренекле шигырында Башкортстанды бер япрак менән тиңләй. Ысынлап та, бер генә япрак түгел, күбрәк япрак булып, ер шарының төрле төбәкләрендә яшәүче улдарыбыз һәм кызларыбыз, уларның зур һәм бөек эшләре менән горурлану шәп тә инде. Буның өчен бездә бөтәһе бар. Күркәм холкыбыз, ямьле табигатыбыз, данлы тарихыбыз. Ысынлап та, башкорт халкы үзенең данлы тарихы менән һәм шәхесләре менән ысын мәгънәһендә горурлана. Салават Юлаев, Миңлегали Шаймуратов, Шакирьян Мөхәммәдьянов, Рәми Гарипов һәм башкалар. Үткән тарихыбыз менән горурланайык, шул ук вакытта бүгенгебез менән яшәйек һәм киләсәгебезгә лә карайык. Замана шәхесләре булайык. Шәхесен күтәргән халык үзен күтәрә. Был минең Башкорт 2.0 проектымның девизы. Заман менән бергә атлайык, башкалар өчен өлге булайык, аңда йөрәбезне һәм рухи дөньябызны байытайык.